Быйыл Сибайда Ирандык Мондары төбәк ара башкорт халык йырдарын башкаручылар конкурсы уздырыла. Конкурстың оештыручылары Мәдәният министрлыгы, Республика халык иҗады Сибай хакимияте. Ирандык Мондары башкорт йыр сәнгатен пропагандалау, талантлы башкаручыларны асыклау максатында уздырыла. 24-26 май 18 елда безнең 14 тапкыр башкорт йырдарын башкаручы төбәк ара Ирандык Мондары конкурсы булачак. Бұл елы біздің ғаилә елына багышланган бұл конкурс һәм әлбиттә біздің бұл елы ғаиләләр катнашасалар күп кенә һәм елдагыса біздің 100 катнашучыдан да артык катнашучы көтелә. Быелгы елдың үзгәреше ул конкурстың возрасты үзгәрде, 50 яшькә тиклем катнашучыларны көтеп калабыз. Көз сынашучылар башкарылган әсәрләрнең тарихын белергә тиеш, кирәк яңгыраган фольклор өлгеләре хуплана. Төбәк ара конкурс секторында галим фольклорчылар һәм билдәле халык йырчылары белән очрашулар, башкорт вокалы буенча иҗади лаборатория каралган. Конкурс жюриһы составына галим фольклорчылар, Башкортстан Республикасының күренекле мәдәният эшмәкәрләре һәм сәнгать осталары республика халык иҗады үзәге белгечләре инә. Айгөл Хәмитова, Алик Кадыров, яңалыклар хезмәте.